Аш су ұстасы Юнус Ахмеджан улы Ахмеджанов 1927 елның 28 февралінде Теләші районы Ұлы Кибәхүжә ауылында туа. Әтисе Ахмеджан 1930 елда ғаиләсе белән Казанга күченә. Мех фабрикасында эшләп, Стахановча даны ала. Әнисе Зәйнәп яңа бистәдә мәҗлис сыйлары әзерли торган аш су остасы булып таныла. Яшьли әтисез калгач, гаиләне кайгырту 5 баланың улысы Юнус өстенә төшә. 7нче сыйныфны тәмамлагач, ул завод ашханәсенә эшкә урнаша. Аның аш су әзерләүгә һәвәслеге шунда беленә. Үсмер генә булса да, Юнус авыл һәм шәһәр татарларының туклану рәвеше белән кызыксына, белгәннәрдән киң таралган ризыкларны әзерләү сулларын сораша. 1943 елны тырыш һәм сәләтле егетне кулинария училищесына юллыйлар. Махсус белем алганнан соң Юнус Ахмеджанов профессиональ дәрәҗәдә эшли башлый. 1951 елдан Казан ашханәләре һәм кафеларында производство мөдире була. 1957 елда рәсми рәвештә аш су остасы исеме ала. 1968 елдан яңа ачылган татар ашлары йортының производство мөдире. 20нче йөзнең соңгы дистәләрендә татар ашлары йорты Казандагы җәмәгать туклануы ишмалары арасында иң яхшысы санала. Һәм аны шул дәрәҗәгә күтәрүче кеше шиксез оста һәм остаз Юнус Ахмеджанов була. Юнус Ахмеджан улы Ахмеджанов татар ашлары белгече, аш су остасы гына булмыйча, ризык әзерләү серләрен халыкка тарату өчен фидакарларча хезмәт куйган кеше. Ул гомере буе татар халкының традицион милли аш сулары рецептларын җыя һәм эшкәртеп китап итеп чыгара тора. Аның татар халык ашлары, табын серләре, бәрәңгедән 100 төрле аш, табигать хәзинәсеннән ашлар һәм башка китаплары татар һәм рус телләрендә күп тапкыр кабатлап бастырыла. Оста онытыла язган рецептларны тергезү белән генә шикләнми, аларны яңа ингредиентлар белән заманга яраклаштырып үзгәртә. Шулай ук яңа технология һәм җиһазлар кулланып әзерләү усулларын тәкъдим итә. Талкыш кәләвә, тутырма, эшпишмак, куллама, кош теле, кыстыбый, гөбәдия кебек чын татар ризыклары Юнус Ахмеджанов һәм аның шәкертләре тырышлыгы белән җәмәгать туклануы оешмаларының менюларына да кертелә. Республикабызда ашхана сүзенең рәсми рәвештә кулланыла башлавында аның турыдан-туры катнашы бар. Юнус Ахмеджанов СССР халык хуҗалыгы казанышлары күргәзмәсенең алтын медаленә лаек була. 1980 елгы Мәскәү Олимпиадасында спортчылар һәм кунакларны татар милли ашлары белән сыйлый. Германия Демократик Республикасының Лейпциг ярминкәсендә татар милли ризыкларын әзерләү сәнгатен күрсәтә. Совет сәүдәсе отличнигы Юнус Ахмеджан улы Ахмеджанов хезмәтем җан рәхәте дип яши. Пешекче артист ул. Кунагының күңелен табу өчен аңа нәкъ сәхнәдәгечә сәнгать остасы булырга туры килә. Йөзендә һәр чак елмаю булсын. Усалланып йөрүче кеше тәмле аш пешерә белми ул. Пешекче табиб, аңа кешеләрнең сәламәтлеге тапшырылган. Пешекче рәссам, аның ашы тәмле генә түгел, бик матур да булырга тиеш. Пешекче философ та, педагог та, сәгатьләр буе утлы плита янында торучы металлург та дип яза ул үзенең һөнәре турында. Талантлы, тырыш, таләпчән, халык арасында бик популяр бу шәхес тормышта бик гади була. Юнус Ахмеджан улы Ахмеджанов 1984 елның 13 февралендә нибары 57 яшендә вафат була. Казанның яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Татарстанның атаклы аш-су остасы Юнус Ахмеджанов Ленин ордены, Халыклар дуслыгы ордены белән бүләкләнә. Казандагы Бауман урамында ул эшләгән татар ашлары йорты бинасы фасадына мемориаль такта куела. 2004 елда аны ачу тантанасында Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимир Шәймиев аш-су остасының татар милли ашларын дөньяга танытуга керткән тиңдәшсез хезмәтен аерым билгеләп уза.
2006 елдан бирле ел сайын Юнус Ахмәтҗановның туган көнендә Казанда бөтен дөнья татар ашлары көне билгеләп үтелә. Казан шәһәренең Совет районында Юнус Ахмәтҗанов юлы бар.